Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге программада. Үлемгә китерүче юл транспорт һәлакәтләре, фаҗигаләр күбрәк кем гаебе белән теркәлә? Ришвәтчелек өчен кемнәргә һәм ничек җәза бирергә? Әлбәттә, ел башыннан коррупция юнәлешендә 8 җинаять теркәлгән, эшләр судка тапшырылган. Татарстанның мәдәни башкаласы исеме өчен көрәш башланды. Лениногорскийлар Казанның халыклар дуслыгы йортында чыгыш ясады. 2 ай эчендә Әлмәт районында юл транспорт һәлакәтләрендә 4 кешенең гомере үзелгән, аеруча каршыяк полосага чыгу фаҗигаләргә китергән. Шәһәрдә исә транспорт һәлакәтләре җәяүлеләрне бәрдерү белән бәйле. Юллардагы вазгыять район башкарма комитетында юл хәрәкәте иминлеге комиссиясында тикшерелде. В результате ДТП водитель автомобиля Лада Калина злополучный травм скончался в реанимационном отделении Альметьевского. Үлемгә китергән юл транспорт һәлакәтләренең берсе февральдә теркәлгән. Машинаның торышын автоинспекторлар ясаган фотоларда күрергә мөмкин. Йөртүчедән тыш авариядә аның 16 яшьлек оныгының гомере өзелгән һәм 3 яшьлек оныгы да зыян күргән. Һәлакәткә берничә фактор китергән, әмма автоинспекторлар каршыяк полосага чыгуга аеруча басым ясый. Ел башыннан Әлмәттә 5 җәяүле зыян күргән. ЮХИДИ статистикасы буенча юл йөрү кагыйдәләрен бузучы җәяүлеләр аларга юл бирмәүче машина йөртүчеләргә караганда күбрәк. Ел башыннан Әлмәттә коррупция юнәлешендә 8 җинаять теркәлгән. Хокук сакчылары аларның ел сайын үсеш алуын билгели. Узган ел 24 җинаять булган, 21 елда алар саны 17-не тәшкил иткән. Вазгыятны башкарма комитетта коррупцияга каршы комиссия утырышында тикшерделәр. Суд практикасын исәпкә алмаганда, узган ел район ревизорлары муниципаль учреждениеларда 320 миллион сумлык 300-гә якын хокук бозу ачыклаган. А коррупция это плохо? Это страшно, не то что плохо. Это варьё. И место знаешь где? Лесоповал. Бу гади гражданнарның фикере һәм закон күзлегеннән алар аерылмый. Коррупция җинаятьләренең төп төрләре өчен җинаять кодексы 15 елга кадәр иректән мәхрүм итүне күздә тота. Җәмгыятьне шаулаткан соңгы 2 зур очрак ришвәт алуга кагыла. Беренчесе Әлмәтнең баш архитекторы, икенчесе район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасарларының берсе. Кого нужно наказывать за коррупционные преступления? Кого? Ну, те, кто дает взятки, или те, кто получает? Я думаю, в одинаковой степени и тех, но коррупция у нас не закончится. Җинаять кодексының ришвәт алу һәм ришвәт бирү маддәләре гаеплеләргә бер үк төрле җәзаны күз уңында тота. Ришвәт алучылар өчен минималь срок 3 елдан, ришвәт бирүчеләр өчен 2 елдан башлана. Әмма иң авыр очракта беренчеләренә дә, икенчеләренә дә 15 елга иректән мәхрүм ителү куркынычы яный. Барысы да ришвәт суммасына бәйле һәм судка законсыз гамәлләр өчен генә түгел, ә чаралар күрмәү өчен дә эләгергә мөмкин. Почему на них в равной доле лежит ответственность? Как говорят, потому что за бездействие есть тоже наказание. Как бы по-другому и не скажешь. Ришвәт алудан тыш закон акча үзләштерү һәм туздыруны, вазифаи вәкаләтләрне арттыруны, ялганлау һәм кайбер очракларда мошенниклыктың да коррупция җинаятләре буларак билгели. Моннан тыш хокук бозулар да бар, әгәр дә хилафлык явыз ният белән түгел, ә хисапчының игътибарсызлыгы белән килеп чыккан икән, аларның күбесен урында ук юк итәргә була. Узган елларда төзелеш, медицина, мәгариф, мәдәният, спорт, экология өлкәләре вәкилләренең күпчелеге диярлек суд залында булырга өлгергән. Игелекле гамәлләр кылу кай вакыт күңелсез нәтиҗәләргә дә китерә. Әлмәттә яшәүче 29 яшьлек хатын-кыз танышына ярдәм итәргә була һәм мошенниклар корбанына әйләнә. Егет аңа кичкелеккә ял оештыруны үтенә. Җиңел холыклы кызны озак эзләргә туры килми, ә аннан соң булган хәлләр җинаять эше материалларына теркәлә. Здравствуйте. Меня тут знакомый попросил. Күрәсең, кызның интим хезмәтләр агентлыгы белән сөйләшү әнә шулай узарга тиеш була. Егет гадәти булмаган үтенеч белән 29 яшьлек танышына мөрәҗәгать итә. Мөрәҗәгать итү сүзләренә караганда, таныш егете аннан озак булмаган очрашулар өчен интернет аркылы берәр кыз табып бирүне үтенә. Ул интернеттан интим хезмәтләр күрсәтүче кызлар базасы теркәлгән сайт таба һәм элемтәгә кереп карый. Әмма аңа беркем дә җавап бирми. Шулай да икенче көнне кире шалтыраталар. Ни өчен егетнең үзенең әлеге хезмәткә заказ бирмәү эш материалларында күрсәтелмәгән, әмма эзләү нәтиҗәсе кызны адрес буенча алып килә. Кызга дәгъва белән генә түгел, ә турыдан-туры янаулар белән шалтыраталар. Сайтның юкка чыгуы да интим хезмәтләр юнәлешендә эшләүче классик аферистлар схемаларының берсе. Килгән зыяннан саклану өчен кызга билгеле суммада акча күчерергә кирәк була, төгәл суммасын мошенниклар атамый. Зыян күрүче банк картасында булган бар акчасын аферистларга җибәрә, әмма алар акча таләп итүләрен дәвам итәләр. Шуннан соң ханым үзенең алданганлыгын аңлап ала һәм полициягә мөрәҗәгать итә.
Қыз қырғалдарларға 40 000 сум оқша күшірем, Жинаят кодексінің 159 мошенниклік мәддәсі бойынша жинаятшы қозғатылған. Лениногорскіні Қомышлы елғасы білен тұташтырылған 4 ясалма сулық безем. Бүкінлерді Урман паркында үріші Лениногорскілар елға бойындағы көп санлы зиян көрген оғаштарға иқтибар еткен. Берді ешеуші құндызлар оғаштарға хам Урман паркына зор зиян кетірген. Құндызлар ғажайып жон иелері, олар тілесен инде зорлықтағы оғаштарыны кемірерге мүмкін. Бұаларының тішлері еліна 6 сантиметрға қадар өсу білен бейлі. Шулай құндызлар тупыл, ұсақ, қойын білен тоқланам. Yol ütü үшін ең тонылған орындарының бірсінің тұрышы шәһәрде яшәүчеләрнең барысында канәгатьләндерми. Кайберләрен құндызлар, икенчеләрен оғачлар язмышы борчый. Бу хәлдән чыгу юлы бармысың? Экология белгечләре фикеренчә, құндызлар табигатькә файда китерә, әмма алар саны арткан очракта зыяннары да арта. Әлегә Урман паркындагы хәлгә шәһәр халкы гына игътибар иткән, зыян күргән агачларга һәм елгада булдырылган буага тиешле хезмәтләр дә игътибар итәр дип өметләнәбез. Язгы чакырылыш кампаниясы кысаларында Әлмәттән 200-гә якын хәрби хезмәткә чакырылучы Россия кораллы көчләр сафларын тулыландырырга тиеш. Чакырылыш комиссиясы үз эшен башлап җибәрде. Аның утырышына беренче чиратта хезмәт итәргә әзер булганнар килде. Алар да сафта әзерлек үткән С категорияле машина йөртүчеләр. Где вы хотите, в каких войсках служить? У нас есть рода войск и виды войск, да? Рода войск у нас какие? Кто знает? ВДВ ракета гаскәрләре һәм башкалар 30-га якын хәрби хезмәткә чакырылучы арасында һәркем үзенең кайда хезмәт итәргә теләвен хәл иткән. Оборона министрлыгы гадәти булмаган хезмәт урыннарыннан хәрбиләргә Анапада фәнни ротаны һәм президент полкын тәкъдим итә. Авыр хәлдәге гаиләләрдән булганнар исә бу хакта комиссияга җиткереп, күрше төбәкләргә Ульяновск яки Самар өлкәләренә хезмәт итәргә җибәрүне сорый алам. Чакырылыш 15 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Лениногорскилар республиканың муниципаль берәмлекләр арасындагы Татарстанның мәдәни баш каласы бәйгесендә чыгыш ясадым. Ул Казанда халыклар дуслыгы йортында старт алдым. Лениногорскилар киң мәдәни программа тәкъдим итте. Кунакларны милли гореф-гадәтләр, һөнәрләр, аш-су белән дә таныштырдылар. Күргәзмәдән соң исә иҗат коллективлары казандыларга концерт бүләк итте. Халыклар дуслыгы йорты мәйданчыгында зур күргәзмә ачылды. Биредә Лениногорск рәссамнары картиналары, кулланма сәнгать осталары әсәрләре дә бар. Кунаклар мастер-классларда катнаша алды. Үз куллары белән агачтан картиналар, сувенирлар, милли стильдә беләзекләр ясадылар. Савыт-саба, Мордва, чуашларның милли киемнәре, Лениногорск районында яшәүче халыкларның борынгы көн күреш әйберләре туган якны өйрәнү музей күргәзмәсендә тәкъдим ителгән. Экспозициядә район һәм аның халкы тарихына багышланган документлар һәм фотолар, шагыйрьләр һәм язучылар китаплары, Советлар Союзы геройлары төбәк халкы турында мәгълүматлар урын алган. Казанлыларны төрле милли ризыклар белән дә гаҗәпләндерделәр. Традицион рус, татар, мордва, чуаш һәм башка халыкларның сыйларыннан авыз иттеләр. Күргәзмәдән соң кунакларны концертка чакырдылар. Лениногорск иҗат коллективлары һәм солистлары жюри алдында чыгыш ясады. Аңа республиканың атказанган сәнгать эшлекләре кергән иде. Татарстанның мәдәни баш каласы исеме өчен республиканың башка муниципаль берәмлекләре дә көрәшәчәк. Бәйгедә җиңүче районның федераль яки төбәк мәдәни проектларының берсен гамәлгә ашыру урыны булуы көтелә. Моның өчен аңа 3 миллион сум күләмдә грант бүлеп бирү каралган. Әлмәт пенсионерларына патроннар кулланмыйча гына мишенга отарга тәкъдим иттеләр. Нефтчеләр каласында 3нче яшь 13нче спартакиада кысаларында электрон оту буенча ярышлар узды. Спортчылар заманча коралны ничек иярләде соң? Алдагы материалда.
Койшандыр олар совет чорындагы тирларда пневматик винтовкадан атканнар. Күп кенә пенсионерлар яшь чакта алган күнекмәләрен югалтмаган. Хәзер алар көндәшләре алдында үз өстенлекләрен исбатлый. Әмма инде электрон коралдан атудам. Командалар гаризаларын алдан ук тапшырган. Шират исә аларны бирү вакытына бәйле идем. Өлгөррәк командалар беренчеләрдән булып мишенгә чыктым. Ярышларга тәҗрибәле өлкәннәр генә түгел, дебютантлар да килгән. Алар ярышларны үзләштергәндә элекеге спортчылар турнирларның барысында да диярлек чыгыш ясый. Әсхат Әхмәтшин Спартакиадада иң актив катнашучыларның берсе. Ул бильярд ярышларында гына катнашмаган. Пенсионер шәһәр ярышларында күп еллар чыгыш ясый, барлык көндәшләре белән дә шәхсән таныш. Көрәш рухына да карамастан иптәшләрен күрү һәр вакыт күңелле ди ул. Ату тәҗрибәсен исә Ират хәрби кафедрада гына алган. Шуңа да үз мөмкинлекләрен тыйнак бәяли. Башка спортчылар да җиңүгә өметләнми. Пенсионерлар беренче чиратта актив йол һәм уңай хис кичерешләр артыннан килгән. Ялгызлык хисе гадәттә лаеклы юлга чыгуның беренче билгесе. Мондый халәтне үзендә татып карагач, Марина Пушкаревская спортка килә. Барлык ярышларда да катнашмый, әмма физик активлык һәм пенсия аерылгысыз дип саный. Ярышлар 23 елда гражданлык җәмгыятен үстерүгә Татарстан Республикасы грантын гамәлгә ашыру кысаларында уза. Турнирны Әлмәт районы ветераннар советы оештыра. Анда 4 кешедән торган 25 команда, шул исәптән авыл җирлекләреннән 4 команда катнашты. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саулашам. Исән сау булыгыз.